Алексей Михайлович, что будет болгар тыгелин учталаден муниципальная программа дадит, бу тух исхохоннох, тух сыллах программа олары. Онда кайда условия кадаллар. Былырын биһиги Нюрбар районугар 2-нче хилбаһылга үрәгәре хылын билән турабыт. Токымы яхин хорохталаһаннар бит болбатлар. Олиһин бу кәлбит үммит 2-нче бир хылга үрәгәре хылын ме халгыр булдыбыт. Оттан тите уапсай кең өйдө бил үрәгәре диен. Таңардасты уапсай үрәктәһин бу ого итәһнәр болбат. Этинне боллана нәһленә барараңа табиһиги бу олоқпутугар олорорга үлелерге хамсыргы беренектәк бит. Арас бу олоқпутың рытыгар биһиги хөптө мәхмет жомбутун сәргәбитен бары эй кевле хәттерин онаттан жомбутун сәргәбитен чолан эдер чаты бу өретектәк бит. Олоққа табыллак болу бәтин местетин олоққа булагын үлеләр жарыктак буларга бәтин бәе җылны тәрияһенә. Онаттан хамулхан хорукпутада чабыт дит бу демографической политика бихи болгом турухтак бут тоди такуна тыседигер нюбо районугар эдеричат келен маннолок сүйөргөр эдерил юскүрүгөр ого төрөөнүгөр кинефет тактык бу олорлор тыседдеригер уну нюбо куропутур олор условиялар тупсары болукта хол ис бу толору качылла же вот бедеричаттар бутур уна олигер бихиге былырын 2-нче баулга Нюрбо чуталаден муниципальный пилотный проект теридибит республика бу бастакынна. Ол хыла хадашада дигән тыседигер эдерчаты олуксуту онна үлеместен тахарыден. Беги бастатан туран бу йөрәк хакыйкаттан сагалатыбыт. Ол курдук малжагыр тосколатыгар бу пилотный проект былыргаттан үлелән. Үс саңа бу эдер учуталлар келлеләр. Бара соройнаттан, онаттан юбаттан төрүттәк оголор. Ол келәннекинләр бу команданнан үлеләһин бу ортоскола, малжар ортосколата бу хаңатыны берен, оннаттан манна нәһлек ологор активненти кыттахын, эдерчәте түмәһин болла. Оннаттан биги орыйы бюджеттан бу программаның хылай үсүлгә барыхта бу пилотный проект. Оннаттан хылай бу келбит ога 500 тыгынча көмө курдук беребит. Бу материальный көмө, этики оголун бутун мотивацияларга. Мен сана бар итинне атын уже нәһәлектермен терегәтиләр, атын нәһәлек осколалары. Ол курдуготтан итиннеме коллаборалык буннарда жархан нәһәлегәр бу биһиги хаңана бу оскола директоры 2 ел үләлән, бәләрен үләннәхтәрен ырттан, о хәтта хаңа чутал келлә. 2 ел я. Тара сорыйнатта. Итемет үтү коллаборанагылар. Оннан бу пилотный проект бәтин үсүлгәр көккөддә гына биһиги бу үләне дөссә атын нәһәлектерге көрәммет ытык папарабыт. Манна улахан минаттан өйө бөлү бихимал жаган нехелеген жонуттан сәргәтиттен жолан бошкола коллективы талдыбыт. Итинне дүлли хиджабыт бихиги пенсионер учуталлар бит бәләр багат түнән. Бу чакчы хаңа тыын кирере эдериче толсойн бәләрте үлеләттен уградылар. Оны бу местелерин эдеричакка эдер специалистка туран бетли. Ата бу тук качактагын барды холор бу берилди бит бит туттара гәрдәнгә. Итинне боллаттан улахан качактагын ок берәдәк балган яңгылыкта. Олоннаттан бу берәдәк быһынан бәтин бу туатыгар туттуактак бу бәтин олагын чипситенере ол курдук. Мен санаматтан бу автотехника дагыларыгар үйрәгән үддәтеннәр боллагана дополнительно эбинәр боллаймы угахын вопростарымы бардыгы.